Мұнда бірерсі бар ма? Құралі, сен жин-пәрилерден қорқасың ма? Мен өзім қорықмайым, әмі бүгін сізге сөйлесей бірлерден соң ерекке шым кірді. Балаларны экран янынан шеткерек алып қойығыз. Бүгін біз сізге татар холқында болған қорқыныш жин-пәрилер турында сөйлейшекпіз. Ялтырый ялт-йолт килә эшкә баткан күзләре. Ялангач, нәп-нәзек, ләкин кеше төсле үзе. Урта бармак буйлыгында, бар маңгайында мөгезе. Шүрәле, кап-кара урманда яшәүче җенессез кара рух. Ул урманда бер ялгызы йөргән кешеләргә иярә. Башта югалган бер кеше булып кылана, юл сорашырга мөмкин. Кеше тынычлыгын җуйдымы, аны урман эченә алып кирип адаштыра һәм озын бармаклары белән кытыклап үлгәнче көлдерә. Тагын ул ерак араларны бик тиз уза, шуңа Шүрәледән качып котылып булмый. Әмма халык мифлары китапларында Шүрәленең кыяфәтенә кагылышлы бер деталь берничә мәртәбә сурәтләнгән. Имеш Шүрәленең озын бармаклары һәм озын мөгезеннән тыш, әле озын күкрәкләре дә булган. Кайбер чыганаклар буенча ул аларны хәтта җилкәсе аша ташлый торган булган. Шок контент кыскасы. Еш кына Шүрәле атларның башына җиткән. Көтүдән берен сайлап алып, хәлдән тайганчы чаптырган улаларны. Көтүдән берәр ат тирләп кайта икән, кешеләр аны Шүрәле чаптырган дип ышанганнар. Атларны шул кадәр чаптыра ала ки Шүрәле, хәтта алар янып бетәргә яки үләргә дә мөмкин. Хәзер мин сиңа Шүрәледән ничек котылырга икәнен сөйлим. Бу мәгълүмат сиңа кирәк булмас дип өметләник, әмма сакланганны саклармын дигән бит. Кешеләр Шүрәле утырып чабарга ияләшкән атның аркасына сумала сөртеп Шүрәлене тота ала. Тоткан очракта аны имән казыклар белән кадап үтереп яки яндырып кына була. Әмма бер нюанс бар. Моны эшләгән авылны бәхетсезлекләр көтә имеш. Менә без Шүрәлене яманлап утырабыз инде, әмма уйлап карасаң, ул нинди генә куркыныч һәм ямьсез булса да, бик самими җан иясе. Шүрәлене алдап һәм хәйләләп кенә дә була. Ул судан һәм уттан курка, әмма урманга зыян китерүчеләрне өнәми. Шуңа күрә аның җиренә рөхсәтсез керүчеләрне аяп бетермидиләр. Албасты. Ташландык урыннарда, чокырларда, басуларда очрый торган явыз көч бу. Албасты кешегә зур чүмәләләр, печән кибәне яки башка кеше булып күренергә мөмкин. Албасты ташландык урыннарда йоклап киткән кешеләрне эзәрлекли, аларның өстенә утыра һәм тынын суыра башлый. Албасты бастырган кеше йөрәк тибешен ишетә, сулый һәм бер авыз сүз әйтә алмый башлый. Ул этергән яки әтәч кычкырган тавыштан куркып кача. Албасты юлларда кешене адаштыра, буташтыра имеш, шулай итеп ул үз тузагына яңа корбанын эләктерә һәм аны юк итә. Алдыңа баса торган албастыдан бары тик дугалар укып кына котылып була. Юха. Аның кыяфәтен беркем дә түгел генә сурәтли алмый. Бары тик аның бик тә матур булуы һәм нәрсәләрнедер оныттыра алу сәләтенә ия булуы билгеле. Юха, ничек барлыкка киләсең? Имеш 1000 ел яшәгән йылан юхага әйләнә. Ул матур хатын кыз кыяфәтенә кирип, теләсә кайсы ир-атны үзенә гашыйк итә ала. Кешедән киндеге булмау, тәне һәрчак салкын булу һәм үзеннән гел үлек исе килү белән аерылып тора. Юха төнлә ире белән түшәктә ятканда аның барлык көчен үзенә ала һәм аны үтерә. Бер ирне үтергәч, шунда ук икенчесен эзли башлый, чөнки кеше кыяфәтендә Юха бары тик 49 көн генә яши ала. Кай чакта Юха инде өйләнгән ирләрне үзенеке итә, гаиләдән алып китә ди. Берәр гаиләнең йортына эләксә, балалар чирләргә, хатынының тыны кысылырга мөмкин дип сөйлиләр. Шуңа күрә явыз хатын кызларны элек Юха дип йөрткәннәр. Юха сусавын безнең кебек бер йотым су белән генә баса алмый. Әгәр дә хатыныңның юхамы юкмы икәнен белергә теләсәң, аның ризыгына күбрәк тоз сал диләр. Төнлә бөтен кеше йоклап бетергәч, хатының сусавын басырга күлгә йөгерсә, сак бул.
хатыныңның юха булуы бар. Юханы яндырып кына җиңеп була. Әгәр дә бераз гына су тисә, ул йыланга әйләнеп кире качарга мөмкин. Монда бернинди дә инструкция юк. Бу сезгә шүрәле генә түгел. Юха кешеләргә төрле хайван рәвешендә дә килә ала. Шулай бер вакыт авылыбызга бер йолкыш мәче ияләште. Кешеләр аннан шикләнеп гел куып торды. Өйгә дә кертмәделәр, әмма авыл читендә яшәүче бер ярлы гаилә бу мәчене кызганып, ире каршы булуына карамастан, инде хатыны мәчене өенә керткән. Шуннан барысы да йокларга яткач, бу йортның хуҗасы уянып киткән. Уянса, бу мәче тавышлана, тырмаша, бөтен нәрсәне өстәлдән идәнгә төшеп җибәргәндәй. Һәм инде бу тавышка балалары да уянган, әмма бу ир күпме тырышса да хатынын уята алмаган. Ә бу мәче исә буларның уянганын сизеп, аңлап, шунда ук йыланга әверелгән дә, буларны барысында буып киткән. Иртән бу хатын уянган, уянса күрә, балалары, ире идәндә ята. Уятып карый, әмма аларның инде тәннәре суынган була. Кайчак юханы су буенда чәчен тараучы матур кыз буларак та сүрәтлиләр. Бер нәрсәне дә хәтерләтмиме? Су ияләре. Су ияләре күп. Без инде су анасын барыбыз да яхшы беләбез. Әле су бабасы да бар. Гомумән, борынгылар фикеренчә, һәр сулыкның да үз иясе бар. Алар кешеләргә зыян китерми, кыяфәтләре дә матур гына. Су анасы, мәсәлән, мифлар буенча мондай итеп сүрәтләнә. Гәүдәсе кеше гәүдәсенә охшаган, толымнары җиргә җиткән, башы һәм күзләре бик зур, күзләре чым-кара һәм кашлары юк. Шуңа кашлары сыек кызларны су анасы дип үртәгәннәр. Су анасы кайчакта төнлә басмага чыгып утырып, чәчләрен алтын яки көмеш тарак белән тарый. Су бабасы балыклар һәм башка су җан ияләренә хуҗа булып йөри. Алар бәхетле су асты тормышы белән яшиләр. Әмма кеше аларның йортына суга зыян китерсә, чүп ташласа яки елгаларны буып үзенә буйсындырырга маташса, су ияләренең җен ачулары чыга. Һәм инде ул вакытта исән калам димә. Алар суга карап торган кешеләрне сихерләп су төбенә алып китә, зур дулкыннар чыгарып аларны батыра, авылларны һәм шәһәрләрне су астында калдырырга да сәләтле. Кайчакта алар су куенган кешегә шир юктыралар. Ул кешенең тәне балык тәңкәләренә охшап калырга мөмкин. Бу очракта куенган сулыкка барып гафу үтенергә һәм су ияләренә берәр бүләк калдырырга кирәк дигән ышану яши. Борын заманнарда су аналары һәм су ияләре бик усал булып, үзләренә бүләккә яшь малайларны һәм кызларны сорый торган булганнар. Бичура. Еш кына бик кыска буйлы, 1 метр чамасы, кызыл күлмәкле, хатын-кыз кыяфәтендәге йорт иясе кебегрәк зат. Бичура еш кына яңа күченеп килгән хуҗаларны сынарга ярата. Тузан туздыра, бер әйберне алып, аны икенче җиргә күчереп куя, киемнәрне тишкәли. Кыскасы, өйдә тәртип урнаштыра алмасаң, моны бичурага сылтырга мөмкин. Әмма башта үзе белән сөйләшеп куюың хәерле. Бичураның юмор хисе бай, әмма бик специфик. Ул төннәрен җырлар пышылдарга, көләргә һәм әйберләрне ыргытып уйнарга ярата. Бичура хуҗаларын ошатса, аларга зыян китерми. Кайчакта хәтта ярдәм дә итә. Югалган әйберләрне табыша һәм булачак кайгылы хәлләр турында кисәтә. Мәсәлән, төнлә бичура елаганын ишетсәң, икенче көнне кайгылы хәбәр көттә тор. Песиләр һәм кечкенә балалар бичураны күрә ала имеш. Шуңа өйдәгеләр үзләрен сәер тотса, балалар өйдә кемдер барлыгы турында сөйләсә, бичурага бер почмак әзерләп, тәм-томнар куярга һәм төрлечә аның белән дуслашырга тырышырга кирәк диләр. Кем белә, бәлки берәр кайчан бичура син сүндерергә оныткан үтүкне сүндерер. Убар. Граф Дракуланың якын туганы. Күпчелек кыпчак төркиләрдә моңа охшаш нәрсә бар. Убар кан һәм тормыш энергиясен суыручы явыз рух. Нәкъ минем
ипотекам кебек. Ул кешедән тыш та, кеше эчендә дә яши ала. Күпчелек явыз көчләр кебек кырын эшләрен төнлә башкара. Мал-туарның канын һәм сөтен эчә. Аларны ширләтеп, газаплап үләргә мәҗбүр итә. Үзе дә җиңел генә хайваннарга яки шар сыман яшенгә әверелә ала. Ешрак ул хатын-кызлар эченә керә. Эченә убыр керсә, кеше тиз арада ябыга һәм буйгып кала. Нәтиҗәдә җан фәрман кыла. Элегрәк яманшыш белән авырган кешеләрне аны убыр сура дип ышанганнар. Еш кына йөртәчәктән итеп, убырлы үзе өчен сихри көчкә ия тәнне сайлый. Эченә убыр кергәннән соң кешедә ике көч көрәшә башлый. Әгәр дә ул яхшы кеше булса, үзенең бу көчен яхшы якка бора, әгәр дә инде начар кеше булса, гакылдан язып, явызлыклар кылып йөри. Убыр сүзе урысларның упыйц һәм көнбатышның вампирына аваздаш һәм бер үк тамырдан булса кирәк. Аларның күпчелек халыкларда бер үк сүз белән аталып йөртелүе сиңа сәер тоелмыймы? Ә бәлки убырлар чыннан да кайчандыр булгандыр? Ә бәлки алар хәзер дә бардыр? Тирә-ягыңа игътибар белән кара. Юха сусавын... Сезнең анда тын бетә, что ли? Ачып торыгыз пока. Селкетәлми ишмәләрне. Шуңа кашлары юк кызларны су анасы дип үртәгәннәр. Бисмилlah. Про мальчика, который стал жертвой абьюза.